Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ субхана ва тәгаләгә хәмд сәнә мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Госелләнеп, тәһарәтләнеп, Аллаһ Тәгаләнең шушы күркәм якты Бәйтуллаһ мәчетенә килгән газиз кардәшләрем, Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөбарәк булсын җомга көннәребез. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә йөрүчеләргә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Ас-салаватул хамсу вал җумгату иләл җумга ва рамадану иля рамадана мукаффиратун лима бәйнәһун иза җтунибатил кабаир. Бик күп ишеттек ул хадисне, әмма ләкин исебезгә төшерергә кирәк. Биш вакыт намаз аралары. Биш вакыт намаз аралары, җомга белән җомга арасы, Рамазан белән Рамазан арасы бәндә әгәр дә олы гөнаһлардан саклана торган булса, если будет воздерживаться от больших грехов, кечкенә гөнаһларны, хаталанып эшләгән гөнаһларны, онытып эшләгән гөнаһларны Аллаһ субхана ва тааля гафу итә биш вакыт намаз араларында, җомга белән җомга арасында, гаит белән гаит арасында. Барыбыз да белгән, белмәгән гөнаһларыбыз барыбызда да күп. Әйе, агламу ва ма ла агламу. И Раббым, белгәннәрне һәм белмәгән гөнаһларымны гафу ит дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Бигрәк тә менә шушы җомга көннәрендә Аллаһ субхана ва тәгаләнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, бер сәгать бар, бер мизгел бар, одно мгновение, час или минута, без әйтә алмыйбыз аны күпме. Әйе, ул ул яшерен. Пәйгамбәрбез әйтә, шушы көндә, шушы минутта дога кылса, җомга көнне бөтен гөнаһлары гафу була. Шуның өчен җомга көнне күбрәк салаватлар әйтергә. Аллаһумма салли аля сәйидина Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Пәйгамбәребезгә салаватлар әйтергә, догалар кылырга үзебез өчен, балаларыбыз өчен җомга иң тиешле һәм дә иң уңайлы булган көн. Әле укыган аятымда Аллаһ субхана ва тааля Бакара сүрәсендә әйтә: "Кад нара тақаллуба ваҗһака фис сама". Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң беренче кыйбласы Мәсҗидел Аксага, Иерусалимга карап укыдылар. Әйе. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бигрәк тә бигрәк тә шушы Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, әйе, һәр вакыт Мәккәдән искән җилләрне борынын күтәреп, җилләрне исни иде. Мәккәдән килгән кешеләрне аерым хөрмәт белән хөрмәт итә иде. Мәккә менә монда, кыйбла Кәгъбәтулла менә монда дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күңеле белән, җөрәге белән, бөтен вуҗуды белән шушы Мәккәне ярата иде. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Кад нара тақаллуба ваҗһика фис сама". Беләм, синең шушы Кәгъбәтулланы, Мәккәне яратканны беләм. Килер бер вакыт, фәләнүвәллияннәкә, син әлбәттә, әлбәттә шушы кыйбланы борырсың һәм дә Мәккәгә карап, Кәгъбәтуллага карап намаз укырсың дип Аллаһ субхана ва тааля әйтте һәм фәвәлли вәҗһәкә шатрал масҗидил харам. Инде менә хәзер бер үзеңнең йөзеңне Кәгъбәтуллага, кыйблага диде. Әйе, Мәккә, Мәдинәдә булган вакытта шунда барып киләбез, гомрәдән соң барып киләбез кая? Үзебезнең шушы тиешле бара торган урыннарның бар Куба мәчете, Кыйблатәйн мәчете, ике кыйбла мәчете. Шуларны барып шунда ике рәкәгать намаз укыйбыз. Беренче булган мәчет Кубада намаз укыйбыз. Менә шушы аятны бүген нигә китердем? Чөнки бүген Татарстан Диния назаратының Шура журналы буенча сөйли торган вагаз ватан турында. Про родину, про патриотизм. Кайбер кеше әйтә, родина, родина. Менә монда утыралар үзбәкләр, таджиклар, кыргызлар, башка милләттәге кешеләр. Монда кемдер Ульяннан килде, кемдер анда Башкортстаннан килде, кемдер Челябидан килде. Где, где моя родина? Родина там, где ты можешь исполнять свои обязательства, которые послал Всевышний. Приказал Всевышний. Әгәр дә син намаз укый торган булсаң, бер җирдә намаз укый алсаң, ураза тота алсаң, әйе, үзеңнең дини хаҗәтләреңне үти ата торган булсаң, җомгага, гаеткә йөри торган булсаң, менә шушы җирне син яратып яшәргә тиеш буласың. Әйе, ләкин үзеңнең туган җирең, кемнеңдер Азербайҗан, кемнеңдер Кыргызстан, кемнеңдер Таҗикстан, кемнеңдер Үзбекстан, аны әлбәттә сагынабыз. Әлбәттә сагынабыз, конечно, скучаем по родине. Некоторые имамы приводят хадис. Я тоже в свое время, когда не знал точности, этот хадис здоровый или нездоровый, я всегда говорил тоже: «حب الوطن من الإيمان». Любить свою родину – это частица веры. Ватанны сөю, ватанны ярату ул иманның бер билгесе. Аның мәгънәсе дөрес. Мәгънәсе дөрес, ләкин пәйгамбәребез алай димәгән. Шуның өчен дә бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, менә үзебезнең илебездә ничә төрле милләт монда. Около 100 национальностей проживает у нас в республике. Около 100 национальностей. Есть национальности, где 5-6 человек. Бөтенесен дә бергә алган вакытта 100гә якын милләт шушы илдә яши. Әйе, үзебезнең хаҗәтебезне, динебезне үти алабыз, уразабызны тота алабыз, мәчеткә йөри алабыз. Күршеләр белән, хәтта мөселман булмаса да, ул чувашмы ул, маримы ул, удмуртмы ул, яки башка милләттәге кешеләр булса да, шушы күршеләребез белән туганнар шикелле яшибез, әлхәмдүлилләһ. Һәм теге күршеләр, вот эти соседи, они говорят: «Я лучше буду жить с этим соседом мусульманином. Он не пьет, не курит, не дебоширит. Курбан Байрам мне мясо приносит. В Рамазан мы целый месяц какое-то такое наслаждение видим». Субханаллах. Аллаһ سبحانه وتعالى Коръән Кәримдә әйтә: «لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولا يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين». Аллаһ Тәгалә башка милләттәге, башка диндәге, бигрәк тә башка диндәге кешеләр белән ничек итеп яшәргә безгә өйрәтә. Нет, ты кафир, я с тобой не буду иметь дело түгел. Он твой сосед. Иногда он приходится твоим родственникам. Твоя дочь вышла замуж там за другой национальности или наоборот. Твой сын взял в жены другой национальность. Что теперь с сыном сделаешь? И что теперь с дочерью сделаешь, если ты не смог вовремя проявить вот этот патриотизм, любовь к вере, любовь к нации? Она вышла замуж, он женился. И ул синең киявең, ул синең киленең, аның белән яшәргә кирәк. Менә ничек яшәргә кирәк? Аллаһ سبحانه وتعالى әйтә: Аллах не запрещает вам быть добрыми и справедливыми с теми, которые не сражались с вами из-за религии. Кара? Из-за богатства дими, из-за квартиры дими, из-за там чего-то такого дөнья өчен дими, нәрсә өчен? Динегезгә, шәригатегезгә, намазыгызга, уразагызга, кыйблагызга, хәләл ризыгыгызга беркем дә әгәр дә тимәсә, если тебя не запрещает есть халяльное или же не заставляет тебя есть харамное, или пить, или там есть свинину, ты живи с этими людьми другой национальности, другого вероисповедания в дружбе. Аллах не запрещает. И не изгоняли вас из ваших жилищ. Әгәр дә алар сезне туган җирегездән куып чыгармаган булсалар, күрдек бит, күпме милләт, чеченнар да, ингушлар да, әйе, башка милләтләр дә, Кырым татарлары да күпме авырлыклар күрделәр. Аларны куып чыгардылар, рәнҗеттеләр, мәчетләрен юк иттеләр, көчләп аларга дуңгыз башларын йортларына китереп ташладылар. Шулай булмаса, син башка милләт, башка диндәге кешеләр белән дуслыкта яшә. Живи в дружбе с людьми другого вероисповедания, если они не покушались на твою религию, не заставляли тебя делать запрещенное и не удерживали от разрешенного. Субханаллах. Башка милләттәге кешеләргә, хәзер Кавказдагы кешеләргә бәлки бу немножко башкачарактыр. Ә безгә, татарларга, уже 500 500 елдан артык урыслар белән, башка милләтләр белән яши торган татарларга бу как-то нормально. Яшибез. Яшибез генә түгел, әле күп мәчетләр төзибез, мәдрәсәләр төзибез. Күпме, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, күпме башка милләттәге, башка диндәге кешеләр исламны кабул итәләр. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулу дип иман китерәләр дә мусульман булалар. Гаиләләрен мусульман итеп тәрбиялиләр, балаларын мусульман итеп үстерәләр. Әлхәмдүлилләһ, без нишләргә тиеш? Без мы должны быть примером. Без аларга үрнәк булырга тиеш. Не надо кому-то проповедь рассказывать. Не надо говорить, вот это халяль, вот это харам. Просто быть личным примером для детей, для соседей, для родственников. И тогда они увидят, что вот они мусульмане какие. Вот надо стремиться быть такими дип, аннан соң дин ислам менә шулай тарала. Ничек таралды дин ислам? Юго-Восточный Азияларда, башка җирләрдә миллионлаган, миллионлаган кешеләр мусульман булдылар. Сугыш белән түгел, кылыч белән, автомат белән түгел, нәрсә белән? Удгу иля сабили раббика бил хикмати вал мауизатил хасана. Аллаһ Тааляның юлына, Аллаһ Тааляның юлына нәрсә белән чакыр? Призывай к чем? Бил хикмати, мудростью. Вал мауизатил хасани, благим увещанием, то есть яхшы вагаз белән һәм үзеңнең шәхси үрнәгең белән, своим личным примером. Шулай булганда әллә нинди дошман булган кешеләр дә сиңа дус булалар. Сугышырга кирәкми, талышырга кирәкми, сабыр итәргә кирәк һәм Аллаһ Тәгаләдән тәүфик сорарга кирәк. Үзебез өчен, күршебез өчен, туганнарыбыз өчен дога кылып Аллаһ Тәгаләдән тәүфик сорарга кирәк. Карагыз, кад нара тақаллуба ваҗһика фис сама. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям борыннарын күтәреп кая карады? Кәгъбәтуллага карады. Кыйбла ягына карады. Намаз укый торган җиргә карады. Шуның өчен без үзебезнең вакытларыбызны да намаз белән үлчәргә тиеш. Должны свое время не по часам, не по какому-то графику, а по времени намаза. Когда придешь? Давай после утреннего намаза там встретимся на завтраке. Это зимой у нас, летом это очень рано. Когда встретимся, где встретимся? Давай в зухр намазе в мечети встретимся. Давай в магриб намазе на ифтаре встретимся. Хәтта үзләренең вакытларын да, урыннарын да нәрсә белән үлчәделәр? Намаз белән, мәчет белән үлчәделәр. Шуның өчен намаз в первую очередь. Намаз. Әүвәлү ма ясмагул мәүлүд. Иң беренче бала нәрсә ишетә? Иң беренче бала тугач, кемдер әйтә, 7 көннән соң 40 көнгә хәтлек мулланы чакырабыз да азан әйттерәбез. Не надо ждать, пока мулла придет. Ты мужик, ты мужчина, ты мусульманин, у тебя родился сын или у тебя родилась дочь, попроси разрешения зайти в палату, сам говори азан. Үзең әйт азанны, Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар дип, матур итеп исем куш. Бала иң беренче, бала нишләргә тиеш? Әтисеннәнме, яки анда туганыннанмы, инде бер дә булмаса мулладанмы азан ишетергә тиеш. Самое первое, что мы слышим, это азан. Иң беренче балаларга өйрәтә башлагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллиму сабуя ибн сабгин ва дрибуха ибн гашара". Балаларыгызны 7 яшьтән, в 7 лет начинайте учить намаз. Альхамдулиллах, некоторые даже в 7 месяцев уже, или там год и 7 месяцев ребенок там начинает вместе с тобой читать намаз. Кыбла где-то там, а у него в другой стране. Без разницы, пусть читает, как читает. А я. Но в 7 лет ты должен научить ребенка. Вадрибуха бну ашара, если в 7 лет ты научил, и в 10 лет он не читает, вадрибуха, дать немножко по попе. Катрак булырга кирәк. Нет, мы не будем, мы путем убеждения. Ты говоришь, была, ё, путем убеждения будешь там в университете там, или там где-то в школе учить чужих, а своих детей путем убеждения иногда не получается. Иногда жесткость нужна, отцовская жесткость нужна. И сказать, вот это, ашарга утырмыйсың намаз укымасаң. Теге әйберне алып бирмим намаз укымасаң. Ул подкупится, намазны укый башлый. Шуның өчен вадрибуху абну ашара, 10 яшьтә балаң инде намазны белергә тиеш. Ва ахиру ма насма аль-инсану ан-нагсил. И беренчесе нәрсә? Азан ишеттек. Азан ишеттек, бала азан ишетте. Һәм бала намазны өйрәнә башлады. Әйе, һәм иң ахырдан мәетне жуалар да. Омывает покойника. Кәфенлиләр дә. Одевает саван. Моның соңында нишлиләр? Юсалли, намаз укыйлар. Азан әйтелде. Азаннан соң нәрсә кирәк? Камәт кирәк. Намазны өйрәндек. Ахырдан нәрсә кирәк? Намаз кирәк. Азан, камәт һәм намаз кирәк. Менә шушы тормышыбыз безнең намаздан башлана, намаз белән бетә. Азан белән башлана, намаз белән бетә, чөнки анда инде имам намаз укый, җаназа намазы укый. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәдә Кәгъбатулланы карады. Нәрсә өчен? Анда кыйбла, анда карап намаз укыйбыз. Намаз диннең терәге. Миләкүд-дин. Намаз мөминнең нуры. Намаз мөминнең коралы. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә ничек итеп Рамазан аенда намазга игътибарлы идек. Субханаллаһ. Тарвих намазларында мәчетләребез тулык, хатемнәр укыдык. Әйе, төнге намазлар укыдык, тәһәҗҗүдләрне укыдык, күбрәк дога кылдык. Ураза бетте и затихло. Хотя бы уменьшилось, субханаллах. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, Рамазан аеның колы булмыйк, Аллаһның колы булыйк. Башка айларда да менә шушы изгелекләребезне дәвам итик, дога кылыйк балаларыбыз өчен, туганнарыбыз өчен, үзебез өчен. Үзебездән сорап карыйк әле, давай спросим у себя, я у себя спрошу. Последние там 3-4 дня, последнюю неделю, сколько я просил за своих детей? Сколько я просил за своих внуков? Там в хаджи или на умре, да, и Раббым, минем Абдулла улыма, Нәфисә кызыма, минем анда Юсуф оныгыма бир дип, анда җылы-җылы исемнәрен, исемнәрен әйтә идек. Рамазан аенда тарвих намазларында җырлы-җырлы исемнәрен әйтә идек. Әтиебезнең, әниебезнең исемнәрен әйтә идек. Рамазан бетте, гомрадан, хаҗдан кайттык, бу әйбер онытылды, дога. Доганы күбрәк кылырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгаләдән шикләнмәскә, кабул итер микән, кабул итмәс микән дип Аллаһ Тәгаләдән шикләнмәскә. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйе ватан турында әйткән вакытта, менә шушы үзеңнең гыйбадәтеңне үти аласың икән, әйе хәләл ризык ашыйсың икән, синең балаларың, кызларың матур итеп хиҗаб белән матур итеп йөри беләләр икән, әйе сиңа кемдер көчләп үзенең динен не навязывает икән, үзенең динен сиңа такмый икән, ул вакытны башка милләттәге, башка диндәге кешеләр белән тату ясарга кирәк. Әгәр дә инде шушы әйберләр юк икән, аласың корал, саклыйсың намазыңны, динеңне, хатыныңны, кызыңны, балаңны, хәләл йортыңны, ул вакытны уже защищаешь свою родину, защищаешь свое имущество и защищаешь свою честь. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә без кайбер гарәпләр, анда мусульманнар әйтү буенча Россия кафирская страна дисәләр дә, менә шушы кафирская странада нинди матур итеп яшибез. Кайбер мусульман гарәп илләрендә дә алай итеп яши алмыйлар. Әйе, беркем дә безне көчләми начарлыкка, ә инде кемдер риза түгел икән, юк, заманасы шулай булды. Менә элек замана яхшы иде, раньше было хорошее время, сейчас времена плохие, дип замананы сүгә, сүгә икән, юк, ла тасуббу дахра ва ла тасуббу мулюк. Замананы сүкмәгез, патшаларын да сүкмәгез, чөнки замананы булдыручы Аллаһ. Яздан соң җәйне, җәйдән соң көзне, көздән соң кышны китерүче кем? Аллаһ. Укаллибу ләйләһа ва наһараһа. Әйе, ул түрәләрне сайлаучы кем? Үзебез. Кама такуну ювалла алейкум. Сез ничек булсагыз, сезгә шундый түрәләр, сезгә шундый патшалар җибәрермен, диде. Шуның өчен дә беркемне сүгәргә түгел, Тукай әйтмешли, шайтан аздырган имеш, юлдан яздырган имеш, кире татар иңгелек вижданың белән килеш дип, үзебезнең вижданыбыз белән килешергә, нәфсебез белән сугышырга һәм дә Аллаһ Тәгаләнең безгә фарыз иткән әйберләргә сабыр итеп шуны үтәргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Инде Шәүвәл аеның 17 көне бүген. Күп кешеләр ураза тоттылар. Кемдер 6 көн подряд тотты, кемдер 6 көн подряд тота алмады, бер көн төндә, бер көн бер атнада тотты, кем понедельник, четверг тотты. Әйе, әлбәттә, 6 көн подряд тоту авыррактыр. Ләкин күп кешеләр тота да алдылар. Мин лично сам смотрю с завистью, с белой завистью на того человека, который в Ураза Байрам праздновал, а потом подряд держал 6 дней. Не получается, вот у меня не получается. У кого-то получается, значит, у него иман, у него вероубеждение, таква больше, чем у меня. Но все равно стараемся в этот шавваль 6 дней держать. Пәйгамбәребез әйтте, кем дә кем уразасын тотып, аннан соң шаввальдә 6 көн тотса, әйе, гомер ел буе ураза тоткан шикелле булыр диде. Ел буе, как будто он постился целый дахр, целый год. Поэтому еще время есть, кто не постился 6 дней в Шаввале, может остальные дни, хотя бы понедельник, четверг, как раз это будет 6 дней. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.